Сәлам, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангард программасының 57-нче чыгарылышы эфирда. Һәм сезнең белән мин, диджей Айваз. Аллага шөкер, универсиада уеннары матур гына узып китте. Казаныбыз халкы спортчыларны һәм универсиада кунакларын горурлык һәм канәгатьлек хисе белән озатып калды. Хәзер тынычлап алга таба җәйге көннәр белән хозурлануны дәвам итәргә була. Була гына түгел, кирәк, чөнки җәйнең инде беренче яртысы сиздермичә генә үтеп тә киткән. Шуңа күрә калган яртысын булдыра алганча матуррак, истәлеклерәк һәм файдалырак итеп үткәрергә тырышыйк. Хәзер әйдәгез, шоу-бизнес дөньясына әйләнеп кайтыйк. Безнең җышларыбызда ниндирәк яңалыклар бар икән? Бүгенге тапшыруда Айрат Ильясов икенче тапкыр әти булды. Гөлназ Батталова туган көнендә бүләкләргә күмелгән. Булаҗиханша Миллениум күперенә сикергән. Лилиана Ирназарова кафе ачкан. Фирдус Тимаевның өйләнергә вакыты юк. Җышларның социаль челтәрдәге яңалыклары Кунак-клип рубрикасы, үзебездә кунакта Айсылу Лерон. Соңгы вакытта татар җышларының гаиләләрендә арты мишаеп китте. Эссе төркеме солисты, шоумен Айрат Ильясов исә бу бәхетле мизгелләрне икенче тапкыр кичерә инде. Икенче тапкыр әти булу хисенең күңелдә нинди хисләр уятканын гади сүзләр белән генә әйтү кыен. 3 килограмм 150 граммлык кыз баланың күңелләргә нинди бәхет алып килүен аңлатып бетерлек түгел ди Айрат Туйлар рус сайтына. Бәхетле әти-әни кызларына Эльвина дип исем биргәннәр. Кем хөрмәтенә дип уйлыйсыз? Мәхәббәтле ялкын кебек хисләр, йөрәк тибә башлый җыр сыра. Туры җирдә дә абынсаң, сүнеп беткәндә кабынсаң, гашыйк булдым димәк чын-чынлап. Мәхәббәтнең кыйлы кашлары бар, дулкын чәче алтын сипкәне. Мәхәббәтнең күзе зәңгәр төстә, мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул минем шикелле. Мәхәббәт ул минем шикелле. Июль башында Гөлназ Батталова туган көнен билгеләп үткән иде. Бу бәйрәм кичәсенә аның иҗатташ дуслары һәм әлбәттә иҗатын сөючеләр җыелган иде. Алар буш кул белән килмәгәннәр. Гадәти бүләкләр белән бергә аңа төрле сертификатлар, бүләккә фотосессия, хәтта 2 җыр яздырырга сертификат та бүләк иткәннәр. Һәм тагы бер көтелмәгән бүләк көтелмәгән кунактан булган. Түбән Кама шәһәренең Гөлназның иҗатын сөюче бер ир-егет тормыш иптәше белән кунакка килеп төшкән. Һәм аңа зур итеп ясалган үзенең портретын бүләк иткән. Без алар белән таныштык, дуслаштык, хәзер гаиләләр белән дус булырга сөйләштек ди җырчы. Сөйгән егете аңа күптән хыялланган Пандора беләзеген бүләк иткән. Мин үземне бу көнне королева итеп хис иттем ди Гөлназ. Июль ахырында ул әнисе белән чит илгә ял итәргә барырга җыена. Әниемне дә сөендерермен, үземә дә бүләк ясармын. Кая барасын әле төгәл генә уйламадым. Кипрга яисә Туниска барырбыз, мөгаен ди Гөлназ безгә. Хәерле юл сезгә кызлар, хәерле юл. Күпме яралар түздем, язмыш юлымда көттем, еллар айырды безне. Күктән йолдызлар янмай, балыклар хисләрне каплай. Күктән тамчы булып тамас һәм юмас мин барган эзләргә. Ике язмышка эзләдек эзләрен юкка, ләкин ялгышма. Күзләрең сүзләрең бушка, соңгы сулышта хыялымны әйтмәм сиңа башка. Ике язмышка эзләдек эзләрен юкка, ялгышма. Күзләрең сүзләрең бушка, соңгы сулышта хыялымны әйтмәм сиңа башка. Җырчы Булаҗиханшин елда берәр экстремаль чарада катнаша. Моңа кадәр ул дайвинг белән yüзгән, дельтапланда очкан, пейнтбол уйнаган һәм менә бу ел күпердән сикерергә уйлаган. Экстремның бу төре банджи джампинг дип атала. Мин парашют белән сикерергә уйлаган идем, әмма миңа банджи джампинг тәкъдим иттеләр. Барысы да әзер булгач, бүтән каешларны эләктереп куеп, сикерү өчен менеп баскач, кешедә инстинкт самосохранения көчле икәнен аңладым. Чөнки сикерәм дигәндә генә ул туктата. 3 минут эчендә сикермәсәң, сикерә алмыйсың. Курку артагына бара диделәр. Әмма мин 4 минут турсам да сикерә алдым.
Бу адреналинны арттыра торган экстрим. Ләкин бүтән кешегә дә бу экстрим түрен тәкъдим итмәс идем. Йөрәк авырулары булган кешегә бу ярамас дип белдерә Булат Туйлар.ру сайтына. Düşümde de, önümde de, her vakitte hisler sina torta delirteler indi. Yar boyundan qarab turam quyoshga. Sende bir solmasın, nıq salmasın size. Benim oylar, benim hisler, senin bilen sensiz gene. Senin düşün, yaktı canım, benim bilen sen gene. Benim oylar, benim hisler, senin bilen sensiz gene. Senin düşün, yaktı canım, benim bilen sen gene. Быел КФУны тәмамлап, кулларына диплом алган җырчының һәр көне яңалык белән тулы. Сүзлем җырчы Лилияна Ирназаров хакында. Лилияна тормыш иптәше Азат белән бергә туган шәһәре Дүртөйледә балалар өчен кафе ачкан. Хәзер исә торак мәсьәләсен хәл итәргә дип йөриләр икән. Балалар өчен кафе ачтык әле. Аны Караван сарай дип атады. Үй алабыз, әле шуның документ эшләре белән мәш килеп йөрибез. Озакламый Төркиягә ял итәргә барып кайтырга җыенабыз ди Лилияна. Нәрсә дисең инде монда? Әфәрин, уңышлар сезгә һәм исән-имин генә йөреп кайтыгыз. Саубуллашма, әрі саубуллашма. Сулый алмас синсіз тынарым. Синнен башка ярсу йөрәгемнең. Шишмә булып акмас җырларым. Синнән дә уй ялгыз көзләр кышылар. Бәхреңне өзеп үтәрәләр. Үкенерсең әмма кабатлау юк. Наз бирерләр сиңа бүтәннәр. Фирдус Тимаев белән күрешеп, игътибар белән башыннан аягына кадәр күз йөртеп чыккач, бу егет өйләнеп, бездән яшереп кенә йөрми микән дип уйлап куйдым. Ул бераз тазарып, түгәрәкләнеп киткән, хәтта пиджагы да кичерәеп калган кебек күренде. Бу хакта үзеннән сорагач, юк әле, өйләнергә түгел, ял итәргә дә вакыт юк диде ул. Хәтта февраль аенда туган көненә бүләк ителгән Төркиягә юллама да һаман аны эше беткәнен көтеп ята икән. Нурлаттагы йортны төзеп бетерәсе, аннан Чаллыга күчнәсе бар. Әле шуңа өстәп яңа сезонга әзерләнәбез. Әле менә 6 яңа җыр яздырдым. Яңа концерт әзерлибез. Монысы үткән елгы концерттан күпкә шәбрәк итеп ясыйсы килә диде ул. Амин, шулай булсын. Уңышлар сиңа, Фирдус брат. Алсу yüzlerin ışağan Göktегі nurlı ayga Seyesini deyip ısırama Anlıysanıdır bılayda Seyem canım üzülüp seyem Seyu barı dünyada Işan canım sen bulmazsan Ağır mina bu dünyada Seyem canım üzülüp seyem Seyu barı dünyada Işan canım sen bulmazsan Ağır mina bu dünyada Алина Сафиуллина ир-атның йөрәгенә юл аш казаны аша дигән гыйбарәне үзенә девиз итеп алган булса кирәк. Аның контакт битендәге тәм-тым рецептлары шуңа ишарә. Алина никахыннан соң ирен төрледән төрле тәмри ризык белән сыйлый башлаган ахырсы. Алина, бәлки безгә дә әзрәк пешереп алып килерсең. Ришат Фазлыахматовның контакттагы дуслары 10 меңгә җиткән. Дуслар бүлегенә сыймый башлаганнар. Шуңа күрә Ришат аларны үзенең группасына кушылырга чакыра. Әгәр сез Ришатка дуслыкка заявка җибәреп тә кабул ителмәгән булсагыз, бер үк аңа үпкәләмәгез. Аның группасына рәхим итегез. Эльвина күптән көткән икенче дипломын кулына алган. Ул хәзер югары белемле җырчы гына түгел, югары белемле кием дизайнеры да икән. Котлыйбыз. Дипломың тузан җыеп тик ятмасын. Игелеген күрергә насыйп булсын. Әгәр мин Поле чудес программасын алып баручы булсам, мыегымны сыпырып, рекламный пауза дип әйткән булыр идем. Ләкин без Тыма программасында шуңа күрә мин кечкенә генә рекламага бүленеп алдык дип әйтәм. Инде рекламадан соң каршы алырсыз программа кунагын
Айсулу Леронна. Тыма программасына бүгін қонақта менің телевизион, менің радио коллегам көптен тыма программасына қонақта көріге тілеген шақасы біз Айсулу Лерон. Айсулу исән ме? Сәлем Айбас. Кетем әлі. Сәлем достар. Келгенің үшін зор рахмет. Рахмет шақырғаның үшін. Көптен шақырасы келейді енді. Әйтіп ұзымша. Универсиадалар өтіп кетті ма тұрғына, оңышылығына? Аллаға шүкір дейді. Нәрсеге Аллаға шүкір? Нәрсеге? Барбір теге читер толқынлана күтіп алған біз бұл шараны, нешегірек өтіп кетер екен деп көрдік. Бек оңышылығына шығыш жасатылар қамейді. Барысы да артта қалды, бір қарағанда әйтерге керек. Мұсыланып та қалдық кебек. Білесің ма, мен нәрсе ойлаймын тұрда? Универсиада була бізде дегендегі хис кешірішлер, толқынланулар универсиаданың өзінің барғандағысына қарағанда күштірек болды бұған. Чөнки мен өтіп кеткен сезмедім де. Ул бит яңа елга да шулай. Әзерләнәсең теге ноябрь, декабрь буе планнар корасың, яңа ел узада китә, нәрсә булганын хәтерләмисең. Вакыт нәрсә шикелле. Нәкъ шуның шикелле универсиада менә алар шылт итте узып китте, ләкин хатирәләр калды. Хатирәләр калды, чөнки Айсулу әлеге уен процессларын, әлеге Даими рәвештә телевизор экраннардан күзәтеп бардым. Бармасам да теге турдан-туры карамасам да, ләкин телевизор экраннарыннан һәрдаим кызыксынып карап бардым. Үзем спорттан бик ерак торам. Ерак тора. Чөнки синең иең безнең стадионнан 7 километр ераклыкта урнашкан. Юк, Татнефть арена киресенчә ел аша гына бездә. Ләкин теге спорт белән әллә ни мавык. Синең гәүдәңә карап торам да, синең буй сыныңа спорт белән һәрдаим шөгыльләнәсең кебек сынатыйлар. Шуңа күрә миңа да шулай тоела да. Шуңа күрә ярый тизем булсын. Булай да бик яхшымга дип, әлегә барып җитмәдем теге фитнес залларга. Менә универсиада кызыксыну уятты. Спортка карата, уеннарга карата. Менә шуңа күрә мин синнән хәзер сорыйм конкрет җавап өчен. Нәрсә бирде сиңа универсиада? Менә беренчесен аңладым. Синдә кызыксыну уятты, хәзер теләк уянсын дип. Горурлык. Үзең шәһәр өчен. Шәһәр өчен. Безнең спортсменнар, спортчылар өчен. Татар спортчылар өчен бик күп татар спортсменнар өчен медальләр яулап алды, китерделәр безгә кирәкле балларны. Шуңа күрә менә бу горурлык хисе иң беренче кирәкле хис булгандыр менә шушы универсиада биргән бүләк дип әйтәм. Менә хистән материал берәр нинди теге туй була торган берәр турыслар бар. Әлбәттә инде ул шул ук юллар, шул ук матурлык, Казанның үзгәрешләре уңай якка, барбер дә теге тизрәк җитештерәбез дип әле кайчан аңлашалар иде ул метро станцияләре, кайчан да ул развязкалар ясалар иде. Менә шушы датага дип инде бик күп көч куелды һәм ниһаятне біз аның нәтиҗәсен татый алабыз. Иң мөһиме гарантиясы җитсен дә 2 айдан соң җимереп төшмәсен. 18 ел бар безгә әле ярый Аллага. Җитә. 18 ел бар, шуңа күрә футбол чемпионатына хәтле шулай ук барысында тәртипкә тотырга тырышалар. Рәсмә шундый рәхәт эфир, шундый күңелле эфир. Рәттәм җышларын чакырам, сорыйм. Җиде җөмлә белән бер сорау сорыйм, 2 сүз белән җавап бирәләр миңа. Анда мин бер җөмлә сорыйм, 81 җөмлә. Бу шундый рәхәт икән телевизион алып барыш янасында басып торганда. Син экран алып бара башласаң, мин ялып китәм. Дәвам итәм, син барча ишеп кил. Без дәвам итик. Айсулу, телевидение дип сөйләп киттек без хәзер име? Син бит безнең стажлы санап карарга да кирәк. Хәтта санарга. Әйдә санамыйбыз. Рәсмә эшлибез без. Син өйгә ачык санарсың. Безгә бер түгәрәк даты килеп чыкса, юк чыкмый. Чыкмыймы әлегә? Тегә чыкмый. Анда ярый түгәрәкләргә хәзер бит ярый. 17 еллык бенефис. Телевизион экраннарда 17 ел Айсулу Лерон, әйдәгез бенефис. Шул түгәрәгә килеп чыкса, без оештыра алабыз. Хәзер шул 17 ел тирәсенә барып чыгады. Димәк 3 елдан соң 20 еллык юбилейны ясарбыз алайса. Искәрерсең. Алып барырсың үзең. Мин аны алып та кайдачакмын. Рәхмәт. Акча түләсәң. Ярый. Синнән скидкалар булачак. Безнең касса бар 2000 саласында шунда все. Булды җитә. Булды җитә. Булды. Акча бар. Стаж дибез, имә, сине мин әле хәтерлим. Мин генә түгел. Безнең барлык менә хәтер TMTV каналының сөйүп TMTV каналын куяртып караучылар, ул вакытта әле сине карыйлар тамчы программасында. Моны хәтта мин дә хәтерлим. Моны хәтта син Хаманда хәтерлим. Менә бу ничек килеп чыкты? Күп хәтерлисеңме син менә бу заманнарда? Айсулу Лерон әтисе керткән аны, әтисе аркылы гына урнашкан ул. Монда сүзләр йөрде. Бу шуннан да шулаймы? Әйт син моны. Беләсеңме, мин бер ара шул кадәр дә туйдым бу сүзләрдә. Үзең ышана башладың. Кертте дип әйтә башладым. Кертте. Менә мин шундый әти бар. Менә. Дип әйтә башладым ахырда менә. Көлләшегез. Чөнки көлләшегез. Миндә шундый әти бар дип. Дөресен әйткәндә ситуация башкача иде. Сыйныфташым эшли иде тамчы тапшыруында, ул авырып китте. Миңа мөрәҗәгать итте. Менә иртәгә съемкалар, мин бара алмыйм, авырыйм дигән хәр менә сиңа сценарий. Ятла иртәгә килеп бас, мин Алина өчен дип әйтте.
Мен килеп бастым, мин ойлашып әйтер шунан соң. Шунан соң шуны айттырып менә стажы Ул юк. вакытта нинди кирәк иде соң теге телевизион программага мин ойнашын дип кенә кереп Менә шулай, стартка барлык дәрәҗәдә иде менә. Шулай булган күрәсең 97 ел. Күз алдына китте. Менә. Язы. Менә шулайрак килеп, нишләргә кирәк? Алина юк. Мәйдә син эшләп каралайса дигәч, күрәсең текстлар ятланган, эшләнелгән. Һәм начар булып чыкса, әлбәттә чакырмаслар башка. Әлбәттә. Кабаттан чакырдылар. Алина бит инде барыбер һаман авырып ятмады дигәндәй. Алина да килде. Алина да килде, Ләкин Алина Айсыл да килде. китте. Айсыл калды. Калды. Һәм Айсыл калды бик озакка әйтергә кирәк. Искә төшерәләр шушы күңелле мизгелләрне ничегрәк иде. Менә вакытта бит Томчы программасы да ничектер менә балалар өчен ул вакытта, татар балалары өчен бердән-бер шундый бердән-бер программа иде ул, әйе. Татар тапшыру, әлбәттә. Син Мин ул беренче вакытта съемкаларымда бик яхшы хәтерлим. Беренче интервью Гөлза Пасафиулина. Шулай ук барбер җырга бәйле булган икән. Күрәсең? Шоу-бизнеска дип әйтгәндә. Һәм беләсеңме без ана килде, Гөлза апа безне анда шәйләр белән, диртәмлүшкәләр белән сыйлады. Шул хәлдә инде каршы алды. Интервью бетте, чәй эчтек, сөйләштек, шундый күңел. Мәйтәм, менә бит ничек күңел икән телевизионда эшләргә. монда калырга кирәк. Менә бит бу нинди эш икән, мәйтәм. Мин монда каласың. Аннан соң атна сайын Айсылу Гөлзада Сафининдан интервью ала башлады. Әйтәм бик яши гайды вакытта. Бөтен съемкаларда аңлай түгел иде инде. Ләкин шуннан да менә бездә татар халкында бит инде журналистлар килсә, каршы алуларны андый гадәт бар әлбәттә. Ләкин төрле съемкалар булды. Ансы инде шул беренчесе әлбәттә шулай уңышлы булганнан соң шуны старт булды дип әйтергә кирәк. Гөлзала апага бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ул вакытларны сагынасыңмы дип сорасам хәзер унысы кем сагынмый инде ул вакытларны? Ну балачак, күңелле чак. Әлбәттә. Ә менә ул вакыттан берәр истә калган Томчы программасы белән бер курьез моментын әле генә искә төшерә алмыйсыңмы? Менә шулай килеп чыкты. Беренчесен аңлады, Алина өчен килеп бастың, текстны яттың. Бар иде шундый теге. Гомумән ничектер спонтан рәвештә килеп чыккан иде бер кызык хәлләр. Ну, хәлләр кызыклы дип әйтә алмыйм инде. Төрле съемкалар булгач, телевидение ул шундый катлаулы процесс, ул бит кешеләргә бәйле, ул техникага бик бәйле була. Күп очраклар әйтмим инде, ләкин менә шундый очраклар булды. Барып кайтасың, пешерәсең, тырышасың, көне буе төшергән съемканы кайтасың, ә ул зәп-зәңгәр. Мәсәлән, оператор шул ук көйләп өлгермәгән анда төсенәйме? Һәм менә шушы эшләнгән эш, бик монда инде көләсе дә килә, елыйсы да килә. Яңадан шул ук съемкаларны оештырырга кирәк, бу бик авыр, чөнки кабаттан шул ук машина йөртүчене кузгатырга кирәк, шул ук операторны, һәм бер көн юкка чыкты дигән сүз. Асыл гафу ит, безнең камера төшермәгән икән, идеяга да төшергән. Шулайрак Сиңа мин шундый хәзер тыныч карыйм. Кайберәүләргә әлбәттә инде бу бик шиктә булган мөмкин, чөнки кеше инде сөйләгәннән соң кабаттан шулай бер нәрсәләргә әзер түгел. Менә без һәрвакыт әзер. Һәрвакытта сөйләргә ашкынып торабыз. Ул вакытта бит Айсылу менә Томчы программасына сөйләшә башлады, чыкты. Ул Томчы программасы күп өчен зур база булып торды. Менә бүгенге көндә синең коллегалар арасында шул Томчы программасы аркылы чыкканнар. Ул мәктәп дип әйтгәндә, үзенә күрә бер мәктәп. Журналистика керүчеләр өчен, телевидение керүчеләр өчен үзенә күрә бер мәктәп. Шуннан соң икенче адым иде. Күпләр өчен яшьләр талашында. Әле киресенчә радиога китәдер тагын шуннан соң. Анда ничектер барбыр шул тирәдә кайнаша иде дип әйтергә. Әле шуның өчен акча да түләгәннәр әле сезгә. Хәтерисезме син ул вакытта Томчы зарплата бар? Мин беренче зарплатаны хәтерлим 100 сум. Ул вакытта 97 ел, күзлек алдым мен дә хәзер күзлеккә сутыра. Зарплата күптән үзгәрде Айсылуның, күзлек бәясе һаман да шул. Шулай базарга кереп алынган күзлек, беренче зарплатага 7нче класста шулай тотылган инде. Айсылу, күрсәтерсең менә 100 сум каян алып була күзлек. Күрсәтерсең. Шат сайын. Син файрисың. Ул вакыттагы коллегаларыбыз кечерик бүгенге көндә шул профессиядан дәвам итүчеләрне Гөлнар Сафарова. Гөлнар Сафарова. Зөлфия Динуров. Томчыдан булмаса да ишәп талышыннан. Зөлфия Динуров. Бар Марсель Ахмадуллин, хәзер Томчы шоуны алып бара. Шулай ук радиостанциядә эшли. Илфар Каримовны әйтергә була, яшьләр талашыннан чыккан безнең шулай коллега башка радиостанциядә эшләүче. Венера. Венера дәвам итә үз эшен. Дәвам итә. Шунда калды. Пропискага. Раил Мөтбаев хәзер шулай ук танылган тележурналист дип әйтергә була. Кыскасы инде анда эшләгән кеше югалмады берсе дә. Бар анда кайберәүләре башкарак өлкәгә кирип китүчеләр, ләкин алар да үз һөнәрләрендә инде шундый үзләрен күрсәтә алдылар. Мен бик хыялланам. Менә ул программаны кичен вакытта караганда керәсе килә иде минем. Нәрсә сиңа машалап килеп әйтергә мин алачак. Минем
3 һәм 4 яшьлек вакытын күрәсең. Яшәү. Сен алибе Мен алибе барас калган. Айсулу, радио телевидение дидек. Менә синнән сорыйм әле мин. Син радиода да, телевидениеда икесен параллель рәвештә дә алып барган. булды һәм алып бара алам кирәк. Алып бара аласың. Яңгы. Шулай да иш сорыйлардыр әлеге сорауны кайсысы? Кайсысы якын? Икесе дә ике төрле алар. Икесе дә ике Үтеге сиңа әтиң якынрак, мәнең якынракмы дигән шикелле мәгънәсе сорау була бит инде. Син Аласа бадик, аласа. Кайсысы радио, кайсысы әтидә, кайсысы әни? Телевидение радио Ну, арасында. монда инде беренче чиратта теге, әти шулай кайыр була. Ләкин беренче чиратта әлбәттә инде телевидениедә мин теге тәрбия алган, белем алган, тәҗрибә туплаган кеше буларак, аны беренче чиратка чыгармыйча булмый торгандыр. Так. Хәзерге вакытта әлбәттә инде радиода да үземне күрәм һәм монда аның бу шартлары, радио шартлары яшермичә әйтергә була, күпкә җайлырак телевидение шартларына караганда, чөнки телевидение ул тулысынча коллектив эше. Һәм монда син һәр вакыт кешеләргә бәйле буласың, бүтән нервың бетә шуңа, чөнки син килергә тиеш барлык кешеләрне, хезмәткәрләрне. Радиода андый проблема юк. Монда син үзең өчен үзең җавап бирәсең. Менә бу ягы белән ул Яхшы. җайлырак дип әйтәсем килә. Рәхмәт бик тулы һәм күркәм җавабың өчен. Бик рәхәтләнеп тыңладык без. Айсулу, менә радио яки телевидение булмаса, син моның турында шулай уйлаганың Бай бардыр? бары нишәгез? Әйе, ниндирәк профессияңа, күңел халәтеңә якын булыр иде? Беләсең, мин укырга кергәндә мин журфакка документларымны бирдем һәм имтиханнарны тапшырдым. Шулай ук татар филологиясенә дә укырга кердем. Икесенә дә, ике факультетка да. Сайлау алдына калгач кына инде журналистиканы сайлап алдым. Чөнки уку җанлырак булачак дип әйттеләр миңа журналистикада эш белән укуны бергә алып барырга мөмкинлек туачак дип әйттеләр татфакта. Анда берникадәр инде китапханәләрдән чыкмыйча, баш күтәрмичә укыячаксың һәм инде сорап китүләр авырга турышачак дигәч инде мин журфакка тоталдым. Булай күрәсең инде татфакны төгәлләгән булсам, тәмамлаган булсам, мөгаен укытучы булыр идем бер. Укыткан. Бәрүр халык белән аралашу. Ну барыбер шул ук ораторлык читеп әйтегән сәләтләрен Чыгара алырлык. Эшләр идем дип уйлыйм, чөнки ул бирелгән дип әйтергә кирәктер инде. Булай укыту тәҗрибәсе дә бар минем. Укыту тәҗрибәсе. Мин университетта укыттым 2 ел. Менә. Минем студентларым бар. Дипломникларым хәтта мин горурланып әйтә алам. Сиңа укытучы булар очрашасызмы алар, юкмы, күрешкән бармы? Сиңа әйтә алам хәтта дипломникларның арасында кем икән. Илфар Кәримов. Синең дипломник. Ул минем дипломник. Шуңа күрә алар андыйлар бар, алар шулай ук телекомпанияларда эшләүчеләр, журналистлар. Менә алар белән очрашасың әлбәттә, ничек очрашмыйсың алар белән шул журналистика өлкәсендә. Без аны булай дип атыйлар. Лерон мәктәбен үтүчеләр. Бик күңелле генә, ну яшьтәшләр инде без. Шуңа күрә безгә бик җайлы булды бергә. Эшләү бирергә кирәк алар монда, мин монда аралашып бергә шулай дип эшләдек. Безгә интерактив программа булгачтын еш кына сораулар да юллыйлар. Менә безнең iPad-ыбызга клибиштә генә сорау. Безнең программаны еш караучы исемен язмаган Лерон фамилиясы бик үзенә килешә. Бу фамилия псевдонимы бу кайдан алынган дип язган безгә Л Лерон дигән телефон караучы. Әйе. Ну бу сорау шулай ук яшәгән гыйрат торган сорауларның берсе, бу минем фамилиям. Бит инде хәзер. Фамилия. Бу фамилия буйлап чыгарылган хәрефләр тизмәсе түгел. Әйе, әтиемнең фамилиясе дә белгәнегезчә түгел. Да. Яңгырашлы дип Лерон име күпләр белә. Шуңа күрә бу теге каяндыр алынган, күптән алынган хәрефләр түгел, нәкъ менә бабайның исеме бу. Лерон. Әйе. Лерон бу татар бабай дип инде. Шун татар бабай. Лерон бабай. Лерон бабай. Муслимдә яшәүче бабаемның исеме әллә Аллага шөкер исән сау, һәм инде менә аның исеме Лерон, әтием чиратында заманында үзенең фамилиясенә шушы исемне алган. Татарда шулай булган. Сән заманында теге исем, әтинең исеме фамилияга. Бикеш. Әйе, булай алмаган булса, бәлки Гыйльфанова булыр. Гыйльфанова. Күзаллан китерез. Сезнең каршыгызда теле һәм радио алып баручы Айсулу Гыйльфанова да, Айсулу Гыйльфан. Әйе, Гыйльфан. Гыйльфан. Фан. Гыйльфан. Шикелле, менә шулай. Нәтиҗәдә ул алган һәм минемчә ялгышмаган. Үзе өчен генә түгел, әле кызы өчен дә бик яхшы килеп чыккан әле бу. Әмма нәрсә аңлатасың? Лерон дигән. Мен Гыйльфан нәрсә икән? Лерон. Уйлап карый нәрсә аңлата. Юк, бу исем нәрсә аңлатканын мин теге ниндидер мәгънәсен
Юк дисең алай сенме? Бардыр аның Бардыр. Сен сораган юк. Сораган да юк. Ул шипши татарисин мусульман дип әйтергә. Вик еш ишетелә торган дип әйтергә кирәк әле. Мин моны бәйләрдем күбрәк француз менә. Чөнки анда бар анда лимон да мин әйтинесе лимон бит инде. Шуңа күрә бу кайдыр шул французларга тартым. Ләкин мөслим азнака якташларына бу бик хас. Алар рәхәтләнеп шундый галәмәтләр Галәмәтләр кыланып яталар. Мөслимләр. Муҗизалы яклары ул якларга барып чыксаң, син һичшиксез фикуслар белән башлашасың. Кактус фикусы ишләр белән. Әйе, шуңа күрә бу яктан бик күңелле яклар әйтәсем килә. Теге бездәге шикелле генә күңелсезләнеп, һәм бер исем кушып интекмиләр. Оригинал булса, оригинал булса. Булар шын арасында кешедән көләләр ди. Булар кушар кемдә куштың? Лерон, нәрсә Лерон? Ярамаган балачага. Балачага шул шикелле үскәннәр инде алар хәзер үз балаларына да шундыйрак исемнәр кушып. Шаулыда бер ир-ат яшәп ята ди. Исем Асфальт. Ну, асфальт әле ул ярый. Ул вакытта нигә ярый? Тагын кемнәрне беләсең син? Әле беләсең инде. Дизентериялар бар. Шуның өчен балаларыгызга матур татар исемнәре кушабыз. Мин шул сүзендә әйтәсем килә. Матур татар исемнәре турында әйтәсем килә бик күпләргә һәм ишетсәң теге дусларның, якыннарның теге шын татар исеме һәм теге еш куанышта булмаган исемне ничектер сөйләргә исем кушсалар, мин шатланып куям. Борынгы исемнәр дип әйтәм. Хәзер шуны тыңдайсың. Бик борын булмаса да ярый ул. Ул иң мөһиме теге тапталып бетмәсен. Чөнки хәзер менә мин күз алдына китерәм берничә елдан сыйныфларда бер үк төрле исемнәр бик күп. Әмирханнар, теге бер ара бит юк иде, Әмирханнар, Әмирләр. Хәзер баралар, хәзер киттеләр. Киттеләр һәм менә мәктәп тулы менә шундый исемле балалар булачак дип. 99 ел балалар, 2005 менә шундыйрак балалар дип әйтәм. Карап зин. Бәйтик тагын шундый матур исем бар, Фәриде. Бар шул. Фәриде белмәүчләргә әйтеп узам җәмәгать безнең Айсылыбызның бик матур нәни, үзенә ошаган шибәр. Миңа ошамаган. Ошамаган миңа. Үзенә ошамаган ярый. Синең җавызың Фәриде исеме кызчыгы үсеп ята. Бүгенге көндә аңа Яшьтә 8 ай. Яшьтә 8 ай. Инде ул сөйләшә генә түгел, еш кына Айсылы белән эфирга чыга. Бергәләп программалар алып баралар. Әниләр һәм дәбиләр дигән. Әгәр дә телевизордан күрсә, ул хәтта менә музыкаль коймакның музыкасын ишетүгә, ул йөгереп чыга. Әни, анда коймакта булат чыга. Я мин чыга. Син чыгасың. Юк инде мәйтәм кызым бүген менә Айваз абыйың сөйләп тора. Аны көтеп тора һәр вакыт әлбәттә. Һәр вакыт көтеп тора. Фәриде, ничә кирәксең менә әни булулар дип сорыйм әле. Алайса. Ну, күңелле. Әни булулар күңелле. Менә әни дигән сүзне ишетү бик күңелле. Шуңа күрә, ну бу яктан әлбәттә ярдәм итүчеләр дә бар. Анысын да әйтмешә мөмкин түгел. Минем иремнең әти-әнисе бик ярдәм итә. Бу яктан шуңа күрә менә шулай гөрләтеп эшләп тә була хәзер инде мин 7 айдан эшкә чыктым. Нигә? Менә шулай дисәм, син бит узак утырмадың. Чөнки менә ярдәм итүчеләр булгач, караучылар булгач һәм Фәридә дә менә теге проблемалар тудырмый дип әйтергә кирәк. Кешеләр белән калганда да кала, җиңел генә кала, рәхәтләнеп теге пока-пока киткәндә. Кайракта калдыра да Айсылу атналар буен утырган мөмкин. Шойдыр инде. Калай кайтмыйча мөмкин түгел. Сагындыра. Сагындыра. Телефонда бүтән җирдән сурәтләре, менә шулай карый тизрәк кайтып җитәсең. Бергәләп анда мультфильмнар карап инде вакыт керәбез. Үзең инде түгәрәкләргә йөргән идең кичкенә вакытта. Мин музыка мәктәбен төгәләдем. Шуңа күрә мин башка түгәрәкләргә вакытым калмады. Әйтергә кирәк, бик матур музыкант бастырабыз каршыбызда. Пианино. Фортепиано һәм мандолина. Нигә син әлеге сәләтеңне эшкә җикмисең бүгенге көндә? Мәлләйсә ул Ну, ничек дип әйтим. Бу мәктәп, музыка мәктәбе миңа бик ярдәм итте. Индирә өстәмә белем, ниндидер яңа күнегүләр дип әйтик, мин үзем өчен индирә өстәмә әйләнеп тирәдән белем тупланып әйтергә була. Ләкин тормышта мин үземне менә шулай итеп уйнап торучы итеп күзаллана китерәм, мин бармакларым кыска. Минеке кебек. Ел сайын минем. Ел сайын 5 миллиметрга тагы да кыскарау. Ел сайын фортепиано чысы мин бармакларга карыйдым да. Үсмәгән, тагын үсмәгән дип бик борчылады. Чөнки анда җиткерергә кирәк ничектер уйнар өчен җиңелрәк булсын өчен. Яңа инде булмады. Шуңа күрә.
Айсылу, музыка, ижад бу барысында күңелле, ләкин безгә дә сәнгать эшлекләренә кирәк ял. Менә мин шуны сизәм, шушы җәй вакытында әгәр дә ял итәргә кеше өлгермәсә, яңа сезонны башлаганда, яңа концерт сезонын, безнең сентябрьдән бит инде шундый сезон башлана, авыр, башларга авыр. Бу җәйдә Бу яктан мин җәйне башладым. Вот. Бик уңышлы итеп Төркиягә барып кайттык. Син җәй башында ял итеп куйдың. Мин җәй башында план үтәп куйдым. План үтәп куйдың. Ул үзенә күрә бер план иде, чөнки барыбер теге хайраңна вакыт барырга туры килмәде чит-илгә, чөнки теге бала тугач әле шундый чыгып китеп булмый. Монда инде яшь мөмкинлеге бирә. Яшьтә 7 айда Фәридәгә без чыгып киттек. Аны да алып бардыгыз. Әлбәттә инде ничек баладан башка барасың? Мөмкинлек бар бит, 2 яшькә хәтле бушка. Ничек бу? Шулаймы әле ул? Мөмкинлектән файдаланмыйсыз. Аннары утырсын шунда иде дигәндәй. Беренче- яшькә. Берничек Монда бармыйча булмый. Шакира барып кайттык әлбәттә. 2 яшькә хәтле мәктәп барып кайттык. Үзең язучы кызы буларак, синдә дә бар бит әлеге сәләт. Тормышның бер мизгелендә компьютер артына, экран машина артына утырып, лерон, мемуарлар, исәбең юкмы? Яисә бәлки бардыр инде бүгенге көндә дә язган әсәрләрең. Зәбитәсем килә. Нәкъ менә мәктәп чорында һәм читтәрендә бер шул 17, 18, 19 яшь арасында язылды бик күп шигырьләр заманында. Менә читтер шундый сәләт, читтер ачылып алган, анда әкрен генә ябылып та куйды. Ләкин менә Портал ябылды. Ябылды. Бар ул сәләт сеңлемдә. Шулай ук бар бик яхшы. Ул менә иренмичә, нәкъ менә чәчмә әсәрләр язырга сәләтле һәм яза да. Хәзер кайбер менә шундый мәкаләләр дип әйтгәндә күрә. Дөнья күрә. Матбугат чараларында чыгып баралар. Шуңа күрә анда ул сәләт бар һәм ул менә иренмичә яза ала. Ул кайда менә мәсәлән Мәскәүдә яши ул. Метрода барганда, кая барганда үзенең телефонында шул текстларны язып бара. Интернет, интернет. Һәм шунда ук инде җибәрә безгә монда. Анда инде монда әти инде таба кая чыгарып була, мөмкинлек шунда. Менә система эшли. Блатная система. Айсылуның сеңлесе метрода чыгарга өлгермәгән. Метро һаман бара. Инде әсәр чыккан гәҗиттә. Үзен инде үз урын тапкан матбугат чараларында. Бу яктан менә ул иренми. Ул өчен иренмәскә кирәк. Мин Син ялкау. Син ялкау. Мин ялкау. Мин язырга, менә мин яшәп торам. Менә Язырга. син яшәргә без ялкау. Язырга. Айсылу, кичкенә генә близ уздырып алыйм синең белән. 3 минутлык кына, әйме? Кыска җаваплар, кыска сораулар, кыска җаваплар. Һәм шуннан соң инде матур итеп өстәмә ярыз. Беренче сорау, яраткан төсең? Кызыл. Яраткан ризыгың? Комыр ризыклары. Яраткан конкретика? Кыстыбый. Яраткан эчемлегең? Квас яратам, ши яратам. Так, яраткан ел фасылың? Җәй. Яраткан артистың? Актер? Юк. Әйтә алмыйм. Андыйлар Юк, яраткан. Артистлар. Ну, бик күп алар, ял әйтеп саный алмыйм я. Яраткан җырчың алайса? Ну, булсын әйдә. Булсын Раяз. Бурсын Раяз. Фасыховмы? Әй. Точно. Тагын инде. Яраткан җырың? Яраткан җырым. Хәзер яраткан җыр безнең Фәридәнең яраткан җыры. Так, нинди җырың? Нинди җырың? Без аны яратабызмы, яратмыйбызмы анда кызык. Тыңлыйбыз, бәрбер тыңлыйбыз, көн буе тыңлыйбыз. Көн буе тыңлыйбыз. Карлыгачта хәбәрем юк. Менә. Без аны тыңлыйбыз көн саен естапы. Күстә естаплар. Әгәр дә йөзгә тулмаса Фәридә җылый. Йөзгә тултырга кирәк. Яраткан кинофильмың алайса, менә актерны әйтә алмыйм, кинофильм. Ну, рус фильмнарына, шул Гайдай фильмнары һәм Рязанов фильмнарын бик яратып карыйм. Менә ничек шеф. Бу вакытыңны ничек уздырасың? Еш очракта. Мәсәлән, конкрет теге буш вакыт чыкса, ул теге атна яисә 10 көннәр белән теге санап чыгарлык булса, чиклегә чыгара. Менә. Иң яратканы шул. Яраткан тарихи персонажы. Тарихи персонаж яраткан. Бейтам. Наполеон. Реаль булмаганда ярый, Карлсон да ярый. Ул тарихи персонаж түгел бит, ул һәр вакыт актуаль персонаж. Тарихи персонажлардан алайса, кемне дә әйтә алмыйсың? Ну, менә хәзер миңа ошый башлады теге Мөхтәшем 100 еллы сериалын карый башлагач, великолепный век, шул төрки персонажлар, менә Төркиянең яна шушы тарихы кызыксындыра башлады, шушы фильмны карый башлаган. Кайсы хатын-кыз синдә хөрмәт уята? Әни? Һәм соңгы вопрос. Соңгы сорау. Тормыш девизың. Минемчә, минем девизым мондыйдыр. Так. Теге. Так, язып алам.
Һәр вакыт елмайып атларга киләчәккә таба. Әллә нинди теге зур планнар да курмаска, менә бүгенге көн белән рәхәтләнеп яшәргә. Айсылу, зур рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Һәм саубуллашуыбыздан безнең радио түгел. Радио тыңлаучылар безнең телевизорны да карый. Телевизор караучы тамашачыларга теләкләр шулай бит. Әйе. Минем теләгем мондый булыр иде, җәйгә генә булса да, iPad'тардан, iPhone'нардан аерылып торырга җәмәгать. Минемчә, җәйнең иң күңелле үткәргән кеше дигән безнең кем була? Әгәр дә менә ул ВКонтакте сайтына 1 июньнән бер дә кертмәгән икән. Бер дә кертмәгән икән. Димәк, ул бик шәп ял итә бу кеше. Мин менә карыйм, әгәр кеше кертмәгән икән күптән. Дәм вот моның җәй күңеле. Нәрсә Айсылу 7 июнь дип торам. Мин кысай кер. Ярый, иң мөһиме сез кергәнсез. Айсылу Лерон булды безнең кунакта. Очрашабыз киләсе атнада. Сау булыгыз. Бүгенгә шулар иде. Икенче атнада сезгә актуаль яңалыкларның чираттагы порциясын тәкъдим итәрбез. Бу атнага сау булашып торыйк. Исемем Диджей Вас, кәефем шәп. Пока.